жоғалғанына 10 күн туғаннары Любовь Куратованы іздей. Олардағы бүкілер, аварилер, Юхиди бөлігінің телеграм каналы шағардашылар орасында қызықсыну уята. Ұйышқанларына 45 ел. Ол бина тек актив рәуіште ішіләп келе. Кітапханалар системасы юбилейін білгілей. НТР каналы өз ішін дауам ете, сіз яңалықлар тапшыруын қарайсыз. Студияда Гүлия Ниғматуллинам, хайырлы кеш. Туғаннары Любовь Куратованы іздей. 52 яшлік Түбән Камылы 3 февральда юғалған. Яқыннары үйіне іздеп келгеш, фатирының ішігін батып кірелер. Тек бір кімде болмай, қазір волонтерлар хоқ сақшылары білен іздеу үшләрі олып бара. Любовь Куратованы соңғы тапқыр базарда көргеннәр, дос хатын қызына ол көршілері белән килеп шыққан низақ турында сөйләгән, аңлашылмаушанлық инде күптән килеп шыққан. Ол йортлар идарәсенә гариза да язарга теләгән. Ждали какое-то время, надеялись, что она выйдет на связь, объявится, перезвонит. Юғалған хатын қызны ізләуге волонтерлар да қошыла. Хәзер олар шәһәр урамнары буйлап иланнар тарата. Үйе қайтмауына инде 10 күнләп. Туғаннары сөйләуенше спиртлы ішімліклер қолланмай, бір қойда да исәптә тұрмай. Маңа қадәр шығып китә торған ғәдәте болмаған. Әгәр дә сез экранда күрсәтелгән хатын қыз турында белгілі бір мәгълүмәт бирсәгез, полицияға шалтырату сұрала. 37 яшлык Түбән Камылны 3 килограмм наркотик мәддә белән кулга алганнар. Мәскәү өлкәсеннән кайтканда иратына юхиди инспекторлары туктата. Хукук сакчылары аның үзен шикле тотуын сизеп ала. Медицина тикшерүеннән баш тарта. Иратка административ беркетмә төзүләр тикшерү барышында 5 төргәк табыла. Ичке эшләр идарәсе хезмәткәрләре ачыклавынча Түбән Камылы наркотикларның законсыз әйләнеше буенча тикшерү астында булган. Түләнмәгән штрафлары да күп булган. Хәзер ират кулга алынган, аңа 20 елга кадәр тимер ишәткә яна. Шәһәрдәшләр Юхиди бүлегенең телеграм каналына актив кушылалар. Биредә һәр кем мөһим яңалыклар белән таныша. Юллардагы бөкеләр, аварияләр, аноним хәбәрләр дә хуплана. Мисал өчен, үзен дурфа тоткан яисә исерек машина йөртүче очратсагыз, телеграм каналга хәбәр итә аласыз. Түбән Камылар 2020 елда алган керемнәр буенча хисап тотарга тиеш. Гыйнвар айында декларация кампаниясы башланды. Әлеге мәгълүмат квартираны файдаланып торуга тапшыручыларга, лотерея утучыларга, шәхси эшмәкәрләргә кагыла. Декларацияны 30 апрельгә кадәр тапшырырга, салым 15 июльгә кадәр түләнергә тиеш. Ишенде файл формасы буенча декларация тапшырылмаган очракта салым органнары үзләренә тотылган чыгымнарны исәпкә алмыйча физик затлар кеременә салымны мөстәкыль рәвештә исәпләп чыгаралар. Салым түләгә алынган сумманы салым түләүчеләр салым хәбәрнәмәсендә алачак һәм 1 декабрьгә кадәр түләнергә тиеш. Әгәр сезнең дә сөйләр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз килегез. Фотоларны WhatsApp-ка да җибәрә аласыз. Аның номеры 89179073077. Шалтыратулар тәүлек әйләнәсе кабул ителә. Олар 45 еллык юбилейларын билгелей. 1976 елда Түбән Кама шәһәре һәм районының барлык китапханәләре бер системага берләшә. Ул вакытта Түбән Камада 8, ә районда 28 китапхана эшләгән була. Юбилей уңайыннан яңа проектта башлап җибәрәләр. Нинди? Раушания Сибатов белеште. Здравствуйте, красиво. Балалар рәхәтләнеп күңел оша, китапханәчеләр аларга уеннар, осталык дәресләре оештыра. Заман үзәге гади генә китапханә түгел, ә уку һәм аралашу үзәге буларак ачыла. Бирегә белем тупларга гына түгел, ял итәргә дә киләләр. Бу бина бик актив рәвештә эшләп килә. Шәһәрдәшләребез дә, республикадан килгән кунакларыбыз дә бик яратып кабул иттеләр һәм инде мондай бит китап мөхите иң беренче чиратта. Алар бөтенесе ачык, аларны алып укырга була, танышырга була, иге алырга була. Аннан тыш, монда күп тармаклы очрашулар, зур шәхесләр белән очрашулар, ул мастер-класслар, үзе үстендә эшләү һәм үстерү өчен күп төрле файдалы юнәлештә эшләр алып барыла. Үзәк узган җәйне цикләндерүдән соң ачыла. Заман китапханәчеләре исемнәренә туры китереп, яңаша эшлиләр. Дәресләр, остаханәләр балаларга гына түгел, өлкәннәргә дә яраклаштырылган. Мисал өчен, компьютер дәресләре, анда түләүләрне интернет аша башкарырга өйрәтәләр. И туган тел, и матур тел, әткәмнең әнкәм теле. Менә дә күп нәрсә белдем, син туган тел, акылы.
Үзәк флешмоблар, экспромтлар да уздыра. Китапхананың ишекләре һәр кем өчен ачык. Ул Шинчылар проспектындагы 44-нче йортта урнашкан. Рушне Сибатова, Анастасия Шакирова, Фахри Исламов, НТР яңалыклары. Туған яғының яңа саны дүния көрді. Татар басмасының жимға шығарылышында көп қатлы йұрттағы яңғы нәтижелері һәм башқа ғибрәтлі язмалар білән танышаласыз. Кеш отырғанда сәхифәсендә исә язушы Илдар Хайруллинның яңа юморескасы тәқдим ителә. Сөзің айнан газетаны шулай ук киоскалардан да сатып алырға була. Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, борчылмагыз, безнең тапшыру кичке 11-дә һәм иртәнге сәгать 6-да кабатлап күрсәтелә. Чыгарышлар Instagram челтәрендәге NTR Татар Life аккаунтында да урнаштырылып бара. Яңалыклардан соң көн темасы тапшыруын карарга тәкъдим итәбез. Студия кунагы Үзәк мәчетенең яшьләр бүлеге җитәкчесе Кәрим Хәсәнов Момады шәһәрендә узган Шоналар фестивалыннан алган хис-кичерешләр турында сөйләячәк. Тапшыруны Гүлназ Кашаева алып бара. Команданың отамасы бик қызық. Тотырша Минхаузен. Кімнің идеясы ол? Минхаузен ол біздің Фәни Сабының идеясы. Тотырша дегеш, оның өзінің историясы бар. Мені шол Минхаузен боларақ, мен өзім Минхаузен болдым. Армияға алып кеткенде есімімді сұрайлар. Есімің дейлер. Мен Хаузен дейм, званиң дейлер. Мен айтам, бар, оннан артық енді, барун дейм. Шуннан мені барун Минхаузен деп атай башладылар. Татар тапшыруларына килгәндә, икенче атнадан яңа сезон башлана. Безгә кичке 6-да кушылыгыз. Бүгенге менә шулар. Мин Гүлия Нигъмәтуллина сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр сау булашам. Ялларыгыз күңелле үтсен. Үшінші февральде түбен қамыда бұлытлы болашақ, яңғыр күтілі, температура күндіз плюс 1 болса, түнлі минус 8 болашақ. Ек шәмбеден алып, күннер енеден суыт ашақ, қар яуашақ деп фаразлы синоптиклар.